Аллаһу Әкбәр. Аллаһу Әкбәр. Җәмәгать намаз уку судка килгәннән генә түгел инде намаз уку безнең вазифабыз. И шуңа күрә кая гына булсак та, өйдәме, мәчеттәме, менә бу хакимият бүлмәсеннән без намаз укырга тиеш, намаз вакыты җиткән икән, шуңа күрә без укыдык инде. Менә баскынчыларга, оккупантларга һәйкәлне ничә миллион сум акчалар биреп, 50 миллион. 50 миллион сум акча биреп, уже өченче мәртәбә э, э, төзекләндерәләр. Ә монда татарның э, шул яклаучыларга һәйкәл куярга 50 миллион түгел, 5 миллионын да кызганалар. Һәм әлегә чикле инде 30 ел буена ачуым да килмәгәй, шул һәйкәлне һаман куйдыртмыйлар. Куркалар алар. Империянең бу наместниклары анда анда нәрсә әйтерләр дип, әгәр дә шул һәйкәлне куйсалар, иртәгә мине урыннан алып ташлыйлар дип куркып, ул һәйкәлне куйдырмыйлар.